Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Нефть чыгару тармагы студент отрядлары Әлмәттә. Калабызда алар нәрсә эшли? Бүгенге очрашуның нәтиҗәсе булып, нефтькә бәйле студентлар отрядының юл картасын булдырып һәм эшкә кадрлар әзерләү турында карарлар чыгару булачак. Бүген профсоюзлар көне. Бу уңайдан Нурлатта зур бәйрәм оештырылды. Татарстан Республикасы профсоюзлар көне Нурлат шәһәрендә әнә шушындай киң программада дәвам итә. Бу бәйрәмгә олылар да, балалар да шат. Азнакай үзешчәннәре Казанда бәйге фестивальдә катнашты. Күршеләребез Татар дәүләт филармониясендә чыгыш ясады. Buraya alıp kildik biz. Vagvediyeler alıp kildik, iş pişmağı alıp kildik. Tatar halkının bütün milli rızıkları şuşunda gösterdiler. Россия студент отрядлары нефть һәм газ сәнәгате өчен яшь кадрлар әзерли. Шушы көннәрдә югары нефть мәктәбе Әлмәт дәүләт техник университеты базасында нефть чыгару тармагы буенча студент отрядларының беренче бөтен Россия форумы узды. Анда илнең 15 төбәгеннән 150 студент катнашты. Студентларның хезмәт отрядлары 7 төп юнәлешне берләштерә. Нефть югары мәктәбе базасында яңа 8нче юнәлеш нефть чыгару һәм нефть эшкәртүгә башлангыч бирелде. Ул хәрәкәт үсешендә иң перспективалы векторларның берсе булыр дип көтелә. Россия студентлар отрядлары Яшьләр гомум Россия иҗтимагый оешмасы ел сайын икътисадның төрле тармакларында 400 меңнән артык яшь кешене эшкә урнаштыра. 2018 елдан башлап оешма педагогик, сервис һәм медицина персоналы белән балаларны сауыктыру лагерьларын һәм кунакчылык өлкәсе объектларын тәэмин итә. 2024 елда җәйге чорда шулай ук язгы һәм яңа ел каникуллары вакытында 1500-нан артык студент эшкә урнаштырылган. 2024 елның язында җитештерү отрядлары составында эшкә урнаштыру шарты белән нефть өлкәсендә эшче һөнәрен 197 яшь кеше ала алган. Наша задача, конечно, создать в регионах студенческие отряды в нефтяной отрасли, которые будут приезжать к нам в Республику Татарстан для работы объектов ПАО «Татнефть». Это наша основная перспектива. Нефть чыгару тармагы студент отрядларының бөтен Россия форумы кысаларында ПРСО дип исемләнгән квест, эшлекле киңәшмә һәм түгәрәк өстәл узды. Илебезнең 11 төбәгеннән 150 студент нефть чыгару тармагындагы отрядларның мөмкинлекләре, бурычлары һәм перспективалары турында фикер алышты һәм әзерләнгән биремнәрне үтте. Самые распространенные страны по запасам нефти – это Россия и Саудовская Аравия. Кайда дөрес һәм ялган икәнен катнашучылар квестның беренче станциясендә билгеләделәр. Биредә алар өчен нефть тармагына бәйле сораулар әзерләнгән иде. Про нефть были заданы вопросы по поводу месторождения, про основные запасы, про истощение нефти, про то, как оно добывается, кем добывается, в каких странах. Но большинство команд отвечали правильно. Һәр командага төрле төбәкләрдән һәм юнәлешләрдән эләгерлек итеп 150 студентны 7 командага бүлделәр. Аларга 7 станция узарга. Студент отрядларының эшчәнлек юнәлешләре һәм танылган шәхесләре аларның корпоратив культурасы белән бәйле сорауларга җавап бирергә һәм бурычларны хәл итәргә кирәк булды. Это наша уникальная разработка. Бу безнең нәкъ менә Татарстан төбәк бүлегенең уникаль эшләнмәсе. Ул республика студентлар отрядлары эшенә студентларны җәлеп итүгә һәм һөнәри юнәлеш бирүгә юнәлдерелгән. Алар нәкъ менә шушы квест аша студент отрядларының бөтен асылына төшенә. Погружаются именно во всю суть студенческих отрядов через этот квест. Айгизә Габбасова үзенең 11 кешедән торган командасы белән Башкортстаннан килгән. Алар студентлар отрядларын үз уку йортында да булдырырга тели. Бүгенге квесттагы нефтяной промышленность буенчагы станциялар алар миңарга иң ошаганы, чөнки миңарга ул якын һәм мин аны аңлайм һәм миңарга үземне күрсәтергә дә җайлырак. Вот это вот трансфер внутри компании по разным должностям, по разным направлениям поможет студентам определиться более правильно с точки зрения даже выбора магистратуры. Квесттан соң эш бирүчеләр белән түгәрәк өстәл һәм нефть тармагын студентлар отрядлары арасыннан кадрлар белән тәэмин итү буенча эшлекле киңәшмә узды.
Бүгінгі ұшырашының нәтижесі болып, нефтьқа бейлі студентлар отрядының юл картасын болдырып, һәм ішке кадрлар әзірлеу турында қарарлар шығару болашақ. Алсу Нұриева, Олия Муратова, Яңалықлар вақыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Бүгін Татарстанда профсоюзлар федерациясы көне. Әлеге дата рәсми рәвештә 2010 елдан бирле бәйрәм ителә. Бәйрәмнең датасы очраклы түгел, чөнки нәкъ менә 1920 елның 24 сентябрендә Татарстан профсоюзларының беренче съезды була. Анда профсоюзның 130 меңнән артык әгъзасыннан 17 губерния бүлеге, 9 өяз профбюросы вәкилләре катнаша. Һөнәри берлекләр җәмгыятьнең социаль-икътисади һәм мәдәни үсешендә зур роль уйнаган һәм биләгән иң әһәмиятле иҗтимагый оешмалар. Шуңа күрә бу бәйрәмнең соңгы елларда республикабыз калаларында зурлап уздырылуы гаҗәп түгел. Нурлаттагы бәйрәмнән Рәдифә Нугманова репортажы. Мы рады приветствовать всех на скважине первооткрывательницы. Нурлатка җыелган Татнефть профсоюз активының кунакчыл төбәк сәяхәте Бурейканы ятмасын ачкан 607 скважинасыннан башланды. Нурлатнефть Татнефтьнең иң яшь нефть һәм газ чыгару идарәсе. Аның 45 еллык тарихы биредән старт ала. Кайчандыр кара алтын чыгарудан башлаган зур компания бүген инде үз хезмәткәрләре яшәгән төбәкнең социаль-икътисади үсешен тәэмин итеп, республикабыз халкына уңайлыклар тудыруын дәвам итә. Соңгы еллардагы эш кешеләр өчен ял итү урыннары, парклар һәм скверлар булдыру Нурлатта да башкарыла. 2022 елда биредә Татнефть социаль проектлар гранты хисабына нефтьчеләр скверына нигез салына. Кайчандыр бушлык булган урында резина өслекле балалар һәм спорт мәйданчыклары, җәяү йөрү һәм велосипед юллары, ял итү зонасы барлыкка килә. Татарстан Республикасы профсоюзлар көнендә исә бердәмлек һәм традицияләрне саклау символы буларак Татнефть профсоюз аллеясына да нигез салынды. Компания «Татнефть», она социально ориентированная компания. Татнефть компаниясы социаль юнәлешле компания. Грант системасы буенча без муниципаль районыбыз тормышының төрле өлкәләрендә әһәмиятле проектларны гамәлгә ашырабыз. Моның өчен Татнефть компаниясына зур рәхмәт. И за это огромное спасибо еще раз компании «Татнефть». Чираттагы тукталыш пункты Нурлат Октябрь районы беренче секретаре Габбас Гыйматдинов һәйкәле. СССРның мактаулы нефтьчесе, социалист хезмәт герое Габбас Кыям улы 20 елдан артык Нурлат районын җитәкли. Бу чорда шәһәр һәм район күзгә күренеп ныгый. Нурлатка шәһәр статусы бирелгәч, торак үсеше тәэмин ителә. Этот праздник День профсоюзов. Бу бәйрәм профсоюзлар көне ул бөтенесен берләштерә. Бу тарих турында искә алырга, безнең хәзер кайда булуыбызны, нәрсә эшләгәнебезне бәяләргә һәм киләчәккә планнар билгеләргә бер сәбәп. Что мы делаем и наметить планы на будущее. Кунаклар Кондырча паркы белән таныштылар. Аннан соң бәйрәм уза торган үзәк мәйданга җыелдылар. Балалар өчен төрле уен программалары, остаханәләр, өлкәннәр өчен күңел ачу мәйданчыклары, әлбәттә инде концерт программасы. Татарстан Республикасы профсоюзлар көне Нурлат шәһәрендә әнә шушындый киң программада дәвам итә. Бу бәйрәмгә олылар да, балалар да шат. Бүген Татарстан профсоюзлары үз сафларында 800 меңгә якын кешене берләштерә. Бу илдә иң эре профсоюз берләшмәләренең берсе. Алар хезмәткәрләрнең хокукларын яклау, кешеләр файдасына мөһим социаль-икътисади проблемаларны хәл итүдә катнашу бурычын үтәүче мөһим берләшмә булып санала. Бу хакта үз чыгышларында Россия нефтегазстрой профсоюзы рәисе урынбасары Владислав Зотов, Татарстан Республикасы профсоюзлар федерациясе рәисе Елена Кузьмичева да ассызыклады. Кунаклар профсоюз хәрәкәте активына сәхнәдә мәртәбәле бүләкләр тапшырды. Араларында берсе София Хамадгалимова, Нурлатнефть газ чыгару идарәсе хезмәт ветераны. Профсоюздан алып барган иҗтимагый активлык елларын бүген дә яратып искә алам, ди ул. Бик зур рәхмәт бөтенесенә, бөтен кешегә, бөтен бергә эшләгән кешеләргә, хәзер эшләгән кешеләргә бик зур рәхмәт. Биредә халык өчен остаханәләр, актив уеннар белән күңел ачу программасы эшләде. Теләге булган һәркем туклыклы ботка белән кайнар чәйдән авыз итә алды. Бу безнең бәйрәм, бик зур бәйрәм. Без бу бәйрәмгә бик теләп катнашабыз. Бөтен шәһәребездә шуның хәтлем шәһәребезнең халкы шуның хәтлем теләп катнаша. Чөнки Татнефть шуның хәтлем зур бәйрәм оештыра безнең өчен. Нурлат халкы һәм шәһәр кунаклары кич буе талантлар фестивале бәйгесе лауреатлары Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле, Татарстан Республикасы эстрадасы артистлары шул исәптән республикабызның халык артисты Филус Хахирова, Татарстанның атказан артисты Илсия Бәдретдинова катнашында концертта күңел ачты. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ознакай районы үзешчәннәре Җумһуриятебез башкаласы Казан шәһәренең Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә зур концерт белән чыгыш ясады. Әлеге чара Татарстанның мәдәни башкаласы дигән бәйге фестиваль кысаларында узды. Бу хакта тулырак мәгълүмат коллегаларыбыз сюжетында. Ознакайлылар тарафыннан оештырылган мәдәният көне гаилә елына багышланды. Бу көнне 16 сәгатьтән филармония скверында интерактив мәйданчыклар эшләде. Биредә кунаклар өчен остаханәләр, милли күргәзмәләр тәкъдим ителде. Сатып алучылар өчен ярминкә дә эшләде. Кыстыбы алып килдек без. Вагбәдияләр алып килдек, эшбишмак алып килдек. Татар халкының бөтен милли ризыклары шушында күрсәтелә инде. Үзебезнең бай базалы китаплар белән китапханәбездән менә шундый китап күргәзмәсе белән килдек. Азнакайыбызның тарихы чагылдырылган китапларыбыз да бар монда. Шулай ук үзебезнең танылган шәхесләребез, Нәҗибә апалар, Әсхар абыйлар, Марсель Галиевлар. Шулай ук безнең Азнакай районындагы авылларның тарихлары кергән китаплар. Язучыларыбызның китаплары. Шулай ук районның күренекле гаиләләренең шаҗарәләре, гаилә яктарлары белән танышу мөмкинлеге дә булды. Монда безнең семьяның байлыклары урнашкан иң беренче шаҗарәне күрсәткәндә, ул инде безнең 13 буынга табылды. Анда шаҗарәдә 143 кешенең исеме бар. Без беләбез үзебезнең Газизулла бабайны. Күреп беләбез инде. 24 елда әти безнең 6-нчы бала туа. Сукай шавында. Менә быел исән-саһлык 100 яшь булганнар. Кичке якта Ознакаем гаилә бишегем дип исемләнгән зур бәйрәм концерты булды. Анда районның иң яхшы фольклор, хореография, вокаль коллективлары һәм солистлары катнашты. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларда Калабыз баскетбол мәйданчыгында командалар җиңүче статусына лаеклыларны ачыкладылар. Әлмәттә баскетбол буенча Татарстанның Хәвәскәрләр лигасы суперфиналы узды. Ярышка килгән үз лигаларының чемпионнары һәм призерлары кызу көрәш күрсәтте. Татарстан Хәвәскәрләр лигаларының суперфиналы Әлмәттә 2нче ел рәттән уздырыла. Әлмәт, Түбән Кама, Лениногорск һәм Казанның иң яхшы җыелма командалары җиңүче исеме өчен көрәшә. Формат Азгор, Ковчег, Пионер, Black Mamba, РКБ, Стихия һәм Легион 8 команда. Шуңа күрә югары дәрәҗәдәге Хәвәскәр баскетбол башыннан ахырына кадәр кем җиңәчәге билгесез булу хиссе белән уза. Мондый ярышлар ярдәмендә спорт дисциплиналарына кызыксыну арта. Яшьләрнең күбесе сәламәт яшәү рәвешен сайлый ди оештыручылар. В Татарстане бурно развивается любительский баскетбол. У нас сейчас... Татарстанда Хәвәскәрләр баскетболы бик тиз үсә. Бездә хәзер Казанда 58 команда бар. Монда Әлмәттә дә командалар күп. Без инде 2нче ел Татарстанның Хәвәскәрләр лигалары арасында суперфинал уздырабыз. Юкка гына бу дөньяда иң популяр уеннарның берсе түгел. Ул һәркемгә дә ачык. Ул шәп, техник һәм иң мөһиме командада бердәм уйнарга өйрәтә. Күпләр өчен бу икенче тормыш. Работе, игре в команде. Это, для многих это прям вторая жизнь. Югары тизлек һәм тупны ерактан ыргытуда осталык күрсәтеп, ярышны Формат һәм Азгор командалары ачып җибәрде. Казанның Азгор командасы 58-га 49 исәбе белән җиңү яулады. Аның артыннан мәйданчыкта Пионер һәм Ковчег командалары очрашты. Казан командасы уенчылары Хәвәскәр спортны энергияның төп чыганагы дип саный. Мы все очень давно дружим, очень сплоченные, собираемся, минимум 2 раза на тренировках, еще на играх, иногда сами чисто куда-нибудь выходим отдохнуть. Залда. Bizim komanda 3. yıl oynayıp bu yılda biz sonuçta ikinci orun ligası. Biz keldik bunlarga bizga Павел Низамовның баскетбол уйнарга теләге телевидениедә Милли баскетбол лигасы чыгарылышларыннан соң барлыкка килә. Матчлар белән илһамланып, ул үзе дә уйный башлый. Костяк моей команды
Минем команданың төп өлеше уйный башлаганнан ук булган кешеләр диярлек. 20% тирәсе генә тренировкалар вакытында өстәлде. Мөмкин булганда без һәрвакыт бергә җыелырга, уйнарга һәм ләззәт алырга тырышабыз. Финал уенында 5 очко айырма белән Казанның Black Mamba командасы Лениногорскийның Стихия командасын җиңә. Алсын Рива, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Лучший Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть спорт комплексында катнаш көрәш, смешанное боевое единоборство ММА буенча төбәк-ара турнир үтте. Аны Volga Fighting хәвәскәрләр лигасы уздырды. Егетләр 16-17 яшь һәм 18-дән өстә яшь төркемнәрендә чыгыш ясады. Барлыгы 13 көрәш узды. Татнефть компаниясе бүләкләрен отырган ниятләп килүчеләр белән без дә аралаштык. Итак, дорогие друзья, судьи готовы, бойцы готовы, а готовы Альмесис, дайте шума! Volga Fighting 15 хәвәскәрләр лигасы турнирында Лениногорск, Алабуга, Казан, Туймазы, Яшкарала, Новочебоксарск, Саратов һәм Әлмәт егетләреннән торган 10 пар тамашачылар алдында көч һәм осталыкта сынашты. Молодые ребята очень хорошо выступили. Егетләр яхшы чыгыш ясады. Гази Магомедов Магомед өметләрне аклады. Алмаз да шактый яхшы чыгыш ясады. Яшьләр актив ачыла башлый. Алмаз тоже выступил достаточно интересно. Потихоньку молодые ребята начинают открываться. И начинают открываться очень достаточно, так скажем, активно. Соңгы 3 очрашу исә профессионаллар кагыйдәләре буенча узды. Октагонга көрәшчеләр баш киемсез чыкты. 59 кг авырлык категориясендә Әлмәтле Кунни-Кунниев җиңү яулады. Пока даже не успел почувствовать, если честно. Была позиция удобная для меня. Я пробивал локтями. Әлегә сизәргә дә өлгермәдем. Дөресен генә әйткәндә, минем өчен уңайлы позиция иде. Туганнар килде, унлап кеше Чаллы, Азнакайдан. Аларны куандырдым. Соседних городов. Челны, Азнакаево. Вот, обрадовал. Катнаш көрәш сәнгатен үз итүче якташыбыз Ринат Михаҗев та калабыз халкын сөендерде. Кыргызстаннан Эркинбек Байжигитне җиңеп, кичәнең төп очрашуына матур нокта куйды. Регион-ара турнирдан репортажны киләсе чәршәмбе 2 октябрьдә спортивный регион тапшыруында 19 сәгать 40 минутта карый алачаксыз. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.